Күзле күңел күзгісі. Күзләр фикер йозагына сүз ачкычы. Жанлы сөйләм, ихлас аралашу, күзгә күз карашып тапшыруында. Була шундый моңнар, еллар үткәч, хәтерләрдә уелып калырлык. Була шундый җырлар, халык күңелләрен киләчәккә алып барырлык. Нинди матур җырлар хакында бүген сүз алып барырбыз. Аз гына соңрак, якынрак килегез. Без башлыйбыз. Туган тел дулкыннарында күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәм. Мин аның авторы һәм алып баручысы Зифа Нагаева. Җырларга килгәндә кызыл розалар, туган як, әлдермәшкә кайтам әле. Яңгырап торган вакытларында әлбәттә иң беренче чиратта җырчыларны күрәбез. Һәм тыңлый гына бу җырларга якыная гына кем иҗат иткәнсең шундый күркәм, гүзәл җырларны дип уйлый иҗат иткән җанга якынлашабыз. Аңлап та өлгергәнсездер. Күзгә күз карашып тапшыруның бүгенге көтеп алган кунаклары Урал Азали Урал Рашитовлар. Хәерле сәгатьтә дип эндәшәм сезгә, хөрмәтле телевизор караучылар һәм бүгенге кунакларыма. Кәйфләр яз кебектер, шулай бит? Инде дә чын-чынында күптән уйланылган иде. Урал Азали сезнең белән бер очрашып, шәхси тормыш, иҗат турында сөйләшеп утырырга форсат бүген тиюдән файдаланып, иң беренче әлбәттә ераграктан алсак, ни өчен мин бигрәк тә Уралны хөрмәт итәм. Уралны гел бүлешәләр, әлшәйләр безнеке диләр, авыргазылар безнең минем якташым ул безнеке диләр. Ике район эчендә үзеннән җаваплар көтәбез. Иң беренче Уралдан егетләрчә башлап китәрбез һәм ерак кына районнарыбызның берсе, республикабызның матур төбәкләренең берсе, Бишбүләк кызы Азалия. Әйдәгез әле туган яктан башлыйк. Чын-чынында Урал шулай булып чыккан. Тумышың белән син авыргазы, артабан сине әлшәй язмыш алып китә. Ишем байда үстем әле, 6 яшка тиклем шуннан бүгенге көндә Бишбүләк кияү. Бишбүләк тә Аллага шөкер безнеке диләр. Бик күп районнар арада берләшеп шундый матурлык тәшкил иткәннәр. Авыргазыны син шулай да кичкенә чагында ничә яшь булган киткәндә хәтерлисең? Хәтерләмим асын, хәтерләмим. Нык бәләкәй булганмын теге бәпеш вакытта. Шуан күчкәнбез без Ишембайда үстек, төрле авылларда, әнием укытучы булып эшләгәндә мәктәптән мәктәпкә йөргән эшләп, кая яшәгән шундай квартирада яшәгәнбез. Әнием әйтә торган мына Төбәк авылында шуннан тагын иделәр бәләкәй чактан хәтерлә калган Төбәк авылы. Шуан Кичкенәдән шул илһамны син авыллар буйлап йөри бәләкәй чактан бәләкәй туплый килгәнсең. Шулай бит. Ләкин авылы, шуан тимер юлы переезда бәләкәй мәктәп бар, әни сөйли торган. Шундый авылда яшәп алдык, шундый бит квартирада тордык дип. Бөтен авыллар хәтердә калган, уже башыма сеңгән, уже чакна бер авылның исемен ишетсәм, бәләкәй чаклар сизелә бит искә төшә. Әлшәй инде танауга искергән еллар белән бәйле шулай бит. Ансай Әлшәйдә Раевка үзе, Әлшәй райцентр бит инде. Шунда основной тормышында үтте инде. Шулай булуга карамастан, авыргазыны син барыбер үз итәсең. Безнең якташларыбыз сине безнең Урал дип горурланып торалар. Шәхсән алар белән бер рәттән мин үзем дә сине шулай якын итәм. Безнең якташыбыз Урал дип. Бишбүләк кызы безнең Азалия, матур шәхесләр чыккан якларның берсе. Гаиләдә ничә бала үстегез Азалия? Әтиянең кемнәр булдылар инде? Һөнәрләр буенча менә син җыр юлыннан киткән, сәнгатькә кагылышлымы әтиянең? Юк, кагылышлы түгелләр. Әни бухгалтер булып эшләде. Әтием гомере буена Северда эшләде. Барыбер икесе дә сәнгатькә нык гашыйк. Концертларга йөриләр, һәрбер артистны. Алар ничек матур итеп үзара вальс
Бийләр. танцуй, җырлыйлар. Артистлар менә Бишбүләккә гастроль белән киләләр бит инде. Әни инде бөтен нәрсәсен пешерә, мантыен пешерә, коймагын пешерә, клубка илтә, концертка бара, чәчәкләр тотып. Ул башта өендә биш табын кора. Артистлар вакытлары әз генә булса, килә алмаса, итеп куя дворецка. Дворецта өстәл кара. Әле яңа гына әле туган тел концертлары гөрләп үткәндә артистлар бик каты кайтып мактандылар, бик тәмле сыйланып кайтты. Казаряның әнисе хәтта инде алып килепләр бөтен әйберләрне әзерләп, шундый ашатып сыйлап безне озаттылар дип. Шул һәр икегез ике якта үскән якларда балачак, яшьлек еллары, белемгә тартылган еллар белән дә килгән музыкаль белем алу юлында. Урал, син башлагач синнән башлыйк инде. Менә чынлап үзеңне сизгәч уже кем булам дип хыял, кичкенәдән менә кем булам дип хыялландың. Шунысын да белеп китәйк әле. Һәм артабан фәкать музыка юлына нәрсә этәргеч бирде китәргә. Минем белән үскән бөтен кеше уйлаганы без барыбыз да мы думаем, что ты художник будешь дип әйткәннәр. Мин бик матур рәсем төшерәм шулай итеп. Мин үзем дә художник булыр дип уйлаган. Ну, бәләкәй чактан гашык булдым барыбер музыкага. 5 яшьтә, 4 яшьтә уже мин өйдән өйгә йөргәнмен. Пряник, карамель тоттыралар иде, мин бөтен халык эстрада җырларын яттан белеп утырышка бастырып куялар, җырлыйдыр. Порт Артур, киләшә рөле төшмәй кулыннан чыксын бакчагызга, ничек сызылып киткән кара мыекларына. Әнисе өйрәткән инде. Үсмер чакта уже магнитофоннар булгач инде пластинкалар куяйк. Бездә юк, күршеләргә кереп пластинка куялар. Бу бала бик музыка ярата дип, шуны 5 яттан беләм. Рок музыка, Мәскәү эстрадасы, чит ил эстрадасына шуның бергә биш кушыла башлады инде. Порт Артурлар, татар башкорт халык җырлары эстрада белән. Менә белемне камилләштерү өчен нигездә мәктәпне тәмамлагач кайсы якка юл алынды? Ну, бәләкәй чакта бит инде мин нигә ирдем? Баян, по классу баяны музыкаль мәктәпкә. Бездә бик яхшы Раевкада музыкаль мәктәп бар, әле бар микән, юк микән. Бардыр дип уйлыйм. Шул хәтле көчле әйбәт преподавательләр. Ул инде бүгенге көндә барыбер ничектер помогает. Сольфеджи, гармониядыр, гамма там. Нигезе шул инде. Файдасы бик күп. Бүгенге көндә шуның белән кулланам әле булса. Музыка мәктәбеннән соң син фақат туры юл эстрадага эләктеңме? Әллә кайдадыр уку еллары үтәргә туры килде? Армиядә хезмәт иттем, ПТУларда укып чыктым дәүләкәннәрдә. Шуның производствода эшләгән чаклар булды, бик күп еллар мазутка батып. Әле күп кеше шул хәтле мы вас зауважали, мы думали, Урал Рашидов ничекти, белый рояль, фракты. Ул безнең җигет икән, ул слесарь булып та эшләде. Мин художник булып эшләдем, акча художник булып эшлим, ошо инде теге. Акча җитмәс, слесарьлыкка китәм. Изләнүләр юлында булгансың. Шулай бит төрле тармакка, сәләтең бәлки чактан төрле тармакка булган. Бүгенге көннә дә рәсемнәрдән ярак китәсе килми, әле сорауны бирәсем килә. Рәсем төшерәсеңме бүгенге көннәрдә? Рәсем төшергәнем булай, бик еш түгел, менә өйдә мольберт сатып алдым, каләмнәр бик кыйбат, бөтен нәрсә сатып алдым, инде җыйнам төплегенә утырып рәсем төшерә башларга. Менә БСТ передачаларында мин кайтам әле авылыма дигәндә рәсемнәр бик дим буенда үзем төшергән сурәтләр төшереп алдылар камерага биш. Ат булсынмы, бөркет булсынмы, ушлары китте инде, ничек сен шулай төшерәсең дип әйтәм. Алла Тәгалә биргән моны. Башка уйга нәрсә килә, шуны төшерәм дә куям. Күз белән күреп, ниндидер ярактан, менә рус телендә воображение дибез бит инде шул. Синдә шушы бик үзенчәлекле булган кичкенә чактан күренеп тора. Хәзер инде Уралга чаккына ял биреп алабыз. Азалия, сиңа менә музыкага килү юллары, укырга кемдер тәкъдим иттеме сиңа? Җырлый торган күңелең шунда китеп, әниме, әллә фақат үземнең барасым килә, укыйм, җырчы булам. Минем бер туган апайым Фәнилә Расимовна дибез инде, ул музыка мәктәбендә әле Бишбүләктә укыта. Ул укыгач инде, өйдә фортепиано торгач, мин дә шунда әзрәк уйнап алып, мин дә барам мәктәпкә укыйм дип, үзем теләп бардым шул мәктәпкә укыдым. Аннан соң инде сәнгать училищесына, вокал бүлегенә
хор дирижер бүлегенә кердек. Әнием әйткән инде, бәлки врач булырсың, бәлки шунда барырсың, бухгалтер булырсың. Юк, мин сәнгатькә барам дидем дә, шунысын үзем барып укырга кирдем. Аннан соң инде сәнгать Өфе дәүләт сәнгать академиясында театр бүлегендә укыдым. Миш үзем теләп. Ә менә җыр белән актерлык, актриса хыялыда юк түгелдер, булмаганга гына анда барып укырга кирелмәгәндер, шулай бит. Шулай да җыр ягы җиңдеме? Җыр ягы җиңде. Чөнки театрда кыен бит инде, анда спектакльләр кичкене, анда яшәргә кирәк Спектакльләр кичкене, концерт көндез. Анда кайтып кергәне дә юк хәзер. Безнең ул бит инде государственный эш. Абында безнең үзебезнең продюсер үзәге. Үземә директор, үземә хозяин, шуңа монда җиңелрәк. Әле инде үзем директор дигәне бит инде аның күпме еллардан соң гына әле барлыкка килде. Миңа калса инде бүгенге көндә күзлегеннән карасак, Азалиягә әнидәге бухгалтерлыкта бараннарда ярдәм итә торгандыр, шул бит күренә ул сәләт. Шулай бит әтидәге һөнәр якларында насында барысы да кирәк кадәрле генә үзеңә тупланган, шулай алынган. Еллар үтә килә, яшь гомернең матур вакытлары үткәндә Урал синең шаулап торган чакларың Хәния Фәрхи төркемендә. Миңа калса син чын-чынында беренче чиратта Урал булып, Урал Рашитов булып шул тарафлардан безне танышкан чак синең белән. Әйе, шул вакытлардан танышып киткән чаклар. Менә бу Әлдермәшкә кайтам, әле вакытлары. Анда синең гитараларда матур булып, төркемдә матур итеп, төркемдә үзеңнең эшләп йөрүләрең, җырлар иҗат итеп, бик киң күләмдә, киң даирәдә җырларың таныла башлаган вакыт, син кирешәсеңдер минем белән. Ничек хәтерлисең шул вакытларны? Ничек барып эләктең Хәния Фәрхи төркеменә? Мин бит инде без авыл җегетләре теге скромный, беренче эстрадага беренче адымлар ясаган шул вакытлар бит инде барыбер. Хәния Фәрхи белән бит инде ул тамашачы мине кабул итте, ул мине күтәрде. Мин әле булса аңлыйм, тамашачысыз без бит инде беркем дә дөресен әйткәндә. Шуннан шул сорауга җавап биргән ничегрәк инде. Ул Хәния Фәрхи мине эзләгән булган 1 ел. Ничектер аның кешеләре аша, күршеләре бик гашык бит инде барысы сәнгатькә, эстрадага. Каяндыр берсе-берсенә биреп, бездә Раевкада яшәгәндә төшерәләр иде. Син ул вакытта сүзеңне бүләм Раевкада, район үзәгендә эшләп яшәп торган чак. Эшләп яшәп торган чак. Ну барыбер бит инде камералар бар, теге уже техника буенча возможностьлар бар иде, бер-берне төшерү, яздыру. Мин уже хыялланам. Син шул вакытта ук шундый мәшгуль булдыңмы шушы техника белән якыннан аралашып, камералар белән якыннан эшләп? Уфадагы теге дусларым аша яңа төрле аппаратлар сатып алып өйрәнеп алдык, студия оештырдык яздырырга. Шул яздырган записларны кешеләр бит инде бер-берсенә биреп, ничектер ярышаллыга эләккән берәүнең кулына ул биргән икенче Хәниянең күршесенә, Хәниянең күршесе кертеп биргән урыс бит әле ул теге. Әйе. Астанин Юрий Анатольевич деген күршеләре кертеп биргән. Вот если вам понравится, да вот у нас в Башкирии вот тоже такие поют, сочиняет, кертеп куйганда, мин бит анда сикереп, ничектер биеп биргән дәртле чаклар, шундый җырлар бит инде. Хәния әйткән, Габдулхай, бу җегет безнең төркемгә кирәк ди, надо его найти ди. Габдулхай җавап биргән, Башкортстан шундый зур, каян табып мин сиңа, как мы его найдем ди. Ну барыбер кассета видеодан алып, Хәния зәңгәр күзләрен, тагын Шахралымны биргә дигән төрле җырны алып уже башкарган. Мине белмичә. Әйе. Мин ярышалыга барып төшкәндә үк концертына барган идем. Шешкеләр шунда алып, сәхнәгә чыгармын, дулкынлана курка гына зәңгәр күзләреңне яраттым дигән җырдан соң сәхнәгә чыктым да шешекләр сузган Хәниягә бу алды да, "Кай йөрисең син ди? Концерттан соң миңа кил" дип мине галлюцинация мәлә уйлап куйдым. Как она же мне белмәй, не знает. Концерттан соң обязательно кер гримеркага дип әйтте. Мин чыгып киттем, әйтәм, әле танымады, обозналась бу мне әйтәм. Барбер концерттан соң инде гримерка кергән, монда туп-тулы халык, автограф алырга көтәләр. Мин алар аша үтеп ничектер стена буйлап шакылдадым. Кемдер ачты да, Хәния апа меня звала.
и бу япты. Это все ошибся, значит. Әйләнеп борылып, сөйіп кете башлаган, качты да, айда заходи, ди. Хания үзе кергәнем, шунда миңа по-настоящему эләкте. Шундай, малай, да кая йөрисең, сколько тебя можно искать? Мен әйтәм, откуда вы меня знаете? Я год уже тебя ищу, ди. Шуны сөйләп бирде, инде шул аудио-видео тосмалар турында, ничек эләккән, шуны мен аңладым инде башта, мен әйтәм, так надо было предупреждать. Иң популяр җырлар вакыты, минем дә җырларым иң популяр чагы. Бергә. Шул син төркемдә эшләгән вакытлар. Бик матур итеп эшләп, җырны эшкәртүләрегез бик матур үзенчәлекле булып китте. Хания төркеме аерылып тора башлады. Уралның почерыгы килеп кергәч. Ул хакта әле дә хәтерләгән кешеләр бар, һәм шуларның берсе мин үзем Урал. Азалияны бик озак кына уйландырып, ул әле безнең тамашачы кебек кенә шул елларда яшәрәк кенә булып, концертта утырган кебек утыра торгандыр. Миңа кызык, мин дә тыңлыйм. Азалия менә хәзер ераграк, бу яккарак чыгып сорау бирәсе килә сиңа. Әле мин кабат-кабат кайтачакмын бер-берегезгә. Урал шундый ялкын булып күтәрелеп килгәндә, синең яшәрәк вакыт, син концертларда йөрештерә башладың. Әле бернинди анда сез бергә булырбыз дигән. Әле мин танышу турында да сүз алып бармыйм. Шул вакытта берәр вакытта концерттамы кайчандыр игътибар бирә башлаган чагын хәтерлисеңме? Уралны кайчан син күреп калдыңмы берәр концерт вакытында? Бер шәп кенә егетме, кемме анда фәлән? Беренче тапкырлай шәйлисеңме шул хәлне? Шәп кенә егет икәнен мин аның соңрак кына белдем. Башта инде беренчедән мин аны композитор буларак яраттым, хөрмәт итәм әле дә. Мин аның тугры тамашачысы. Менә ул вакытларда бер иптәшең буласын белмисең әле. Шуннан соң бергә бәбиләр үстерәсе кешең буласын белмисең, шундый тормышыңны. Мен читтән карап сокланабыз бит. Шундый булмады мөмкин дә. Минем язмышымда шундый берәр чын-чында күңелемә, рухыма тиң кешем булса дип чагыштырып, Аллаһ Тәгалә бит шунда амин дип куя бер вакыт булмадымы шулай? Алай дип әйтмәдем, талантына бик сокланадыр инде. Шул хәтле моң каян килә, каян шуны яза икән дип нык сокланадыр сәхнәдән. Инде Уралның инде беренче тапкыр күргәч, инде аралашкач, анда инде ул миңа беренче тапкырда аралашкач дигән җирендә әле китәлми, сөтләр таша башласын, китәлми торсыннар әле безнең экраннар янында. Озаккарак тәмле җирен калдырыйк әле. Син матур иттереп килеп чыктың җыр юлында, җыр сәнгатендә. Яшь кенә, шибәр, матур вакытлар, шундый кисәгез киемнәрнең нинди килешә, 3 кызмы, 2 кызмы әле ничектер ансамбль булып Азалия төркеме. Карар кылдыгыз да, синең Азалия исеме дә шуннан. Шуннан калды да инде. Айгөлне Азалиягә әйләндерде. Азалия. Шул төркем барлыкка килде, укыганда ул сәнгать академиясында укыдык, театр бүлегендә. Мин анда Ай кызы фильмда төшеп йөргән вакытлар инде. Шуны бер продюсер безгә килеп, шушы тәкъдим итте, әйдәгез Азалия төркемен булдырыйк дип эшләйек дип. Шул кызлар һәм инде азак кияүгә чыгып балалар табып, ул төркем таралды. Төркемне тараттык тиң. Азалиясы калгач инде Азалия булып калдым, нишләптер. Чөнки анда Сәхнә исеме бик матур, Азалия. Без инде бүтәнчәләй мин Айгөл икәнен белгәнгә генә Айгөл дип дәшә алам, чөнки дә бүтәнчәләй күз алдына китерү мөмкин түгел, сәхнәдә Азалия булып уелып куелган. Азалияның яшь балкып торган чагы, Уралның инде берникадәр иҗатта да матур гына күренеп килгән вакыты, популяр җырлары шартлап килеп чыккан вакыт. Шул вакытта тормыш тәҗрибәсе дә җилкәләргә бәреп алган, кыйсытулар да язмыш ягыннан азрак кына сикәлтәләр, яралар да калган вакыт. Һәм сезнең бергә шул аралыкта килеп очрашкан вакыт. Аллаһ Тәгалә кушуы буенча дип әйтер идем. Әйтәләр бит, яңа сөю очрашканда элек булган мәхәббәтләр җуела, мәхәббәт хатлары яндырыла. Кызганычка каршымыдыр, кайсыдыр очракта шатлыкка каршымыдыр, сезне дә шулай язмыш кушып куйган көн бар. Сорау бирмәй мөмкин түгел, бу очрашу ничек булдыга кадәрлек. Уралның инде кызы үсә хәзер, үсә генә түгел, үсеп зур булып, дөньялыкта үз юлыннан, үз тормышыннан
тормышта китеп бара һәм инде гаилә халәтен яшерен батырын түгел без халык күзендә без аерылу кайрылуны да күңел күреп өлгерә. Алары да аның иҗат кешесенә кайсы җирдә сагышлырак җырларыңны алга чыгарып популяр итәргә этәргеч була, үзеңнең күңелең яралы чакларда. Шулай бит Урал. Мин беләмен аларны һәм шул вакытлар аралыгында бәлки күңелең белән озак кына әйтә торганнар иде. Мин Хәниянең үзе белән очрашканда да Урал егетләрен сорашасың бит инде. Сиңа тукталганда Урал әле ул исе китеп иҗат итә. Анда өйләнү кайгысы юк. Барыбыз да бер заман Урал кемгә өйләнер, Уралның тормыш иптәше кем булыр дигән кызыксыну барлыкка килеп күзәтәбез. Һәр елны яңа җырлар чыга. Өйләнми тора. Бер заманны шундый матурлык килеп чыкты. Сез берләштегез. Язмыш сезне ничек чыраштырды дигән сорауны бирмәм мөмкин түгел. Бу көнне Урал ничек хәтерли икән? Азали үзенчә җавап бирер. Ничек хәтерли? Мин башта әйткәндә бик практично относился к вопросу. Яшь кына кыз килде җыр заказать итәргә. Башта Дворец культуры Нефтяникта, шуны студияга пригласил. Шуннан инде сизгәчен, что күңелгә йөрәккә кереп калган, уже берәр эшләтеп булмый, башны югалттым. Барыбер параллельно килде бит инде трезвый мышление белән. Мин әйтәм, ты молодая, мне в таком возрасте, мне это извини, не надо, зачем мне дип. Ул инде как это так, если любовь пришла, разве можно размышлять ты? Мин северге киттем Айдар белән гастрольгә 2 атнага. Шок, көчкә сәгатьләр, минутлар, секундлар саны ничек менән түзгәндер 2 атна. Шунда аңладым инде, мин әйтәм, Алла Тәгалә мәхәббәт биргән үзеңә. Мин әйтәм, монда уйлап торырга ярамый, әйтәм, надо ничектер с головой бросаться и ни о чем не думать, дөресен әйткәндә. Биргән икән юлын да бирер, калганын да бирер. Кайттым да инде 2-нче мозги себе поправил, дөресен әйткәндә. Все понял. И будто не расставались. 17 ел бергәбез. Менә бит ул җирендә булай дип аласы килә. Нәкъ сәхнә, бер-ике сәхнә кебек булып китсен дип әйтәсе килә. Чөнки бөтен халык көткән, барлыкка килде шушындый язмышның кушылуы. Теге иң мөһиме, Хәния вакытларында шулай дип сөйләшә торганы, холостяк диләр бит инде тормышына, ялгызлык тормышына нокта куелган вакыт. Азали ничек хәтерли икән шушы матур көнне? Шуннан шул инде килдем, җыр яздым. Шулай да кайсы вакыт аралыгында хатын-кызга буларак Беренче тап, вот менә икенче килгәндә студияга ул миңа выходи за меня замуж дип әйтте. Шуннан ярты елдан соң никах укытты. Икенче очрашуга килгәндә кияүгә чык дидеме? Беренче очрашканда мин әйттем, безгә бүтән күрешергә ни к чему, әйтәм, давай не видеться, миңа әйтәм, уже вакытта 40 лет. Это миңа бу ниләр кирәкми уже. Это мен аларны үткән, биткән, все. А икенче күрешкәндә ул севердә кайткан чак, әйтәм, мозги на место стали, шунда инде предложение сделал. Менә Урал бик матур мизгелләр, әмма ләкин сорау бирми булмый, кеше күзендә булдың бит инде аңа кадәр дә җырларың бик популяр булды. Шундый бөек төркемнәрдә, Айдарлар белән, Хәнияләр белән эшләгәндә кызлар инде буаны гына буып куярлыклар бит инде. Менә берсигенә дә фанатлар бит инде арада, берсигенә дә күңелеңә менә якында килеп, кайбер вакыт күз белән күз күргәндә дә ничектер якынаюлар бар. Аннан соң башны югалтып, эй, шырашып алыйм әле дип булмадымы синдә андый? Менә мондый тетрәнү Азалиягә карата булган кебек, кичерешләр аңа кадәрлек, Азалиягә кадәрлек синдә булмадымы? Әллә булса да үткенче генә булганнармы? Ул бит инде бер ничә этапка бүленде. Иң беренче күңел бит инде аерыласың, ничәдер Хәниядә эшләгәндә, анда күңел бик яралы иде, дөресен әйткәндә. Не до этого было. Шул яраларның төзәлгән көтәсең, әйтәм. Эзлидерең күбрәк теге иҗатка кереп китәең, анда әйтә ничектер яралар төзәлә. Тынычлык табасың. Тынычлык эзлисең күбесе. Шуның икенче периодлар бит инде уже мәхәббәт килгән икән. Ул да бит бик төзәтә, ул ишу да төзәтә яраларды күбесе. Балалары, оныкларыбыз, төп байлыгыбыз, ташламасын гына безне тик саулыгыбыз. Әткәсе
беренче сорау бирәсем килә. Синең шундый мөмкинчелекләрең бар иде. Башкалар белән бер рәттән хәнияләр белән эшләп йөргән вакытта, илләр гизгән вакытта Татарстан ягында калырга. Була иде сиңа калырга, сайларга була иде анда тормышларны. Син калдың Башкортстанда һәм барыбер шуны ни сәбәпле дип әйтә аласың һәм ахырда менә шундый үзәкләр ачып үзеңнең иҗатында күтәрелешләр булдырган. Мин бик уверенно әйтә алам, бүгенге көндә ничектер безнең җир Башкортстан җире тарта. Без барыбыз да чуаш, марыймы, татармы, барыбыз да башкорт иң беренче. Башкорт җиренә. Без менә минем дуслар, танышлар, мин үзем күп кеше белгәч теге, әйтә алам, уверен, что чит якларда яши алмыйбыз. Нишләптер. Барыбер үзебезнең җир тарта. Мин яшәгәндә, Ханияда эшләгәндә, Татарстанда яшәгәндә Айдарлар, бүтән артистлар автобусы белән килә. Алар бер атнага килсә, мин бер атна алар белән гостиницада кунып, ашап-эчеп ятам. Концертларга барып, Алар янында буласы килеп, алар янында буласы килә. Шуннан бит инде кызганычка каршы концерт, гастроль бетә. Алар автобуска утырып кайтып китә. Мин шуннан автобус артыннан кино төшерелек, шундый сюжет, автобус артыннан кул булгап шу йөгереп барам бер 100 метр. Алар миңа шулындый карап куя булай. йөрәгеңне алып кайтып киткән кебек. Әйе, шан кайтып керәм, буш квартирага бит инде теге. Бер атна тегеләр белән яшәгәнмен монда. Икенче артистлар килгән икән, Айдар булсынмы, бүтән артистлар булсынмы. Шан мин бит кайтып төштем Башкортстанга, күңел тынычланды. Мин иҗат бит инде барыбер уже, мин уйлыйм әйтәм, кой яшәсәң, барыбер уже иҗатыңны беләләр. Минигали шеп китте, Салаватташлар Татарстан ягына, безнең җигетебез. Ул бит инде шундый саксофонист, музыкант. Әйе, Давлетбаев. Салават эшләргә китте. Әйе. Шам без гастроль, Айдар белән гастрольгә барган идек. Минигали безнең автобустан арттан йөгерә башлады. Менә мәктәп башка җегетләре яши алмый чит яктан әйтәм. Җир тарта, әйтәм, кан тарта, безнең Башкортстаныбыз тарта бит инде. Башкортстан тулган ерем, йырлы каендар иле. Күккә ашкан горур таулар, кылганлы таулар иле. Кылганлы таулар иле. Башкортстан тулган ерем, Хандугастар иле байрак, елгалы күлдәр иле. Гөлсәскәле күбәләкле, яшел тугайдар иле. Яшел тугайдар иле. Башкортстан тулган Шулай итеп калынды һәм чын-чынында горур итеп үзебезнең туган җиребездә иҗат иткән, үзең әйтмешли, җырың халык күңеленә ишек кагала икән. Ул тормый кайда син яшәп иҗат итәсең. Моң ул әллә кай илләргә барып таба үзенең тыңлаучысын. Син моның белән бик бәхетле урал, шулай бит. Продюсерлык үзәкләре булдырган турында аерым тукталып үтәсе килә. Икегез дә зур тырышлык салдыгыз бу юнәлештә. Бер кеше генә күтәрелә торган тормышта, эштә түгел. Бүгенге көндә ничек синең бу өлкәдә эшләрең? Анда инде синең махсус корылмалар, шартларың тудырылган, балалар өчендә эшкәртергә җырларны үзең өчендә, алалар өчендә, мен җырчылар өчендә. Шулаймы? Әйе. Анда минем катнашым бик зур түгел, дөресен әйткәндә. Иҗат ягыннан да барысы. Балалар ничектер безнең иҗатны үзебезнең бик яраталар. Килеп студиядә яздыру булсанмы, передача да катнашу булсан балалар өчен. Аблай организаторский бөтен якны инде бөтен нәрсә Азалия Ойгыр алып бара инде. Иң авыр ягы шуның оештыру. Мин дөресен әйткәндә катнашам гына. Административ яклары. Административ. Бәкәлгә суга торган четерекле кеше белән барып сөйләшә торган яклары. Акча мәсьәләләре, матди ягын хәл итә торган яклары әлбәттә. Азалия, рәхәтме, кыенмы бу кеше белән яшәргә? Рәхәт. Алды. Мин үзем белән Юк, яшәргә. мин бик канәгатьмен, Аллага шөкер, Ходаема рәхмәт, чөнки шундый тормыш иптәшем кайчан Иҗат кешесе белән яшәү бик рәхәт түгел, мин дөресен әйткәндә. Без бит бала кебек ничектер эгоистичный шундый. Менә сезнең икегезгә карасаң, менә бер-берегездән аермалы түгел. Кайсыдыр ягыгызда ни кайсы кылык
халыкта юк, шул ягы бу якта бар. Бу якта кайсы ягы юк, теге якта бар. Бергә булганда гына эш барганы, иҗат барганы шуның нигезендә күренә, чөнки синең табадан төшкән җырларың иң беренче тыңлаучы, тәнкыйтьче, бәя бирүче, артистка җибәрүче. җибәрүче, ансына аерым тукталабыз әле Мин иң хәзер. яратмаган Раулар имеш. турында сиңа сорау бирәчәкмен. Һәм шушыннан соң әле алай гына җиткерергә түгел, аның күбесен хәтта икәү башкару, аның өстендә дә бергә эшләүче, эшкәртүче һәм гаиләдә дә, тормышта да балаларның әнисе буларак та уң кулың да терәгең дә дип әйтә алам. Менә бу юнәлештә синең үзеңә рәхәтме Айгөл белән Азали белән яшәргә? Дөрес әйткәндә, бер яктан карасаң рәхәт, ну ул иң зур ягы инде. Рәхәт менә ничектер җыртуа икән, калганы уже бош авыртмый дискәндә. Ничек Менә бигрәк матур җөмлә ителде. Җыртуан җыр бит ул сиңа не нужно объяснять, ул бит үз балаң кебек. Гаиләсе как судьба сложилась, ул җырның виш переживаешь, домага тук икән, өсте бөтен микән, кемгә бара беләкте икән дип, шул хәтле переживаешь. Мин бер үзем шулай менә яшәгәндә, иҗат иткәндә шулай иде. Шул кадәрлек тулыландыру бер-берегезне чын-чынында менә карагыз, эстрадада бит бүген парлап канат какканнарга күпкә җиңелрәк. Ялгыз булганнарга, ират ялгыз булганнар азрак алдарак бара әле ул. Аларның иҗат гомере озынрак, ә хатын-кыз гына нинди генә матур тавышлы. Ризалашырсыз минем белән Урал бигрәк тә иҗатчы буларак нинди генә яхшы тавышлы җырчы булса да аңа бик үзен-үзе карарга, тотарга, алып барырга әйдәүчесез генә бик авыр хатын-кызга. Шуңа күрә менә хәзер бик четерекле мәсьәләне әлбәттә мин Уралдан алда сиңа бирәсем килә. Безнең бар бит инде җырны зату, әлеге дә баягы елап язган җырларны кайсы гаиләгә эләккән, теге диттум баласы була күрмәсен җыр дип кайгырган вакыт, һәм аның әйләнеп кайта торган, безгә әйләнеп кайта торган җилләре ул Рау. Без барыбыз да композиторлар, Аллага шөкер, безне шулай шундый җәмгыять курчалап тора, бар, Аллага шөкер, бар әле ул, булмаса нишләрсең? Һәм шул даирәдә нинди генә килешүләргә киленмәй, яки киресенчә ничек кенә бергәләнүләр булмый, артист белән ничек кенә әйтешүләр юк. Аны арасында еллар дәвамында сөйләшмәслек булып үпкәләшүләр бар. Менә бу яклап ничек сөйләп үтәл аз гына күләмдә булса да. Принципиаль әйтәсеңме син, авторлар җыры өчен матди ягын үзенә алырга тиеш. Артистлар рапорт бирергә тиеш дип әйтәсеңме? Әйе. Ул бит инде иң беренче Иң беренче күңелдән кайгыра һәрбер автор өчен, Әйе. композитор, шагыйрь өчен. Мин Урал Рашитов өчен генә кайгырмайм, әйе. Барсы өчен. Сүзләр авторлары өчен, аның өчен көясең. Аранжировщиклар өчен дип тогын Әйе, кустали ул яңарак Біз кына. инде менә 1-2 ел 8 элек. ел элек региональная общественная организация Авторское общество Республики Башкортстан шушы организацияны барлыкка килде. Анда инде барлык Башкортстанда яшәгән авторлар, самодеятельные композиторлар дейбез инде. Аларны бит инде союз композиторга алмыйлар, самодеятельный композиторларны. Әйе, Ә менә без алабыз һәм аларның проблемаларын хәл итәбез. итәбез. Уралның проблемасы гына түгел. Барсын Без да, инде кем Уралга килгәндә инде мин инде по мировому Тырышып, тырышып, сөйләшеп, бер сүзгә килеп, җырчылар белән договор подписать, Төзеп, төзеп, тырышам инде эшләргә. Азали, син бик күпләре безгә үрнәк ул яктан. Урал, сиңа сорау бирәсем бар. Бүгенге көндә бик күп композиторларыбыз үсеп чыктылар. Су сипсәң гөлләр ул кадәрле үсми, аранжировщиклар җыр яза. Аннан тыңлыйсың, минем үземнең бик яраткан аранжировщикларым бар, минем аларга сүз тирәсем килми. Ул Келдиголовлар, Давляновлар хакында мин кешенең дә бәлки үзенең бик күстәбәп торганнары бардыр, аранжировщиклары. Минем аларга да бер сүзем дә юк. Мин фәкать булган, күргән әйберне әйтәм. Тегеннән бер корама алынган, Лоскуток дип әйтәбез, корамалар алынган моннан, җырдан, Востоктан, Европадан алынган аранжировщик белә, гармонияны ничек салырга белә. Менә сиңа җыр, сүзен кемнәндер ала да очсызракка сүзендә алырга кешесен таба. Һәм тәкъдим итә аранжировкасы белән җырчыга. Җырчыга кулай, җиңел. Чөнки әзер бөтен әйбер, теге менә балам киендерелгән, ашатылган. Под ключ. Под ключ. Все включено. Ничек карый
инде шын иҗатчы булып, шын композитор исеменә лаеклы булып яшәгән кешенең күңеле бу турыда ничек уйлана икән? Мин бу күренешкә карыйм бик спокойно. Орлыкка кебек теге. Нинди орлык җиргә чәчәсең, шул үсеп чыга барыбер. Анда җырның битен яссаннар, берсен Ходай. Йөзләгән җыр яссаннар, барыбер нәрсә үсеп чыга, шул үсеп чыга битендә. Ул ялгыш кына хит була икән. Аллага шөкер. Күбесе аның бит барыбер хит булмый. Җыеп корылган, теге җыелган кисәктән битендә барыбер шулай килеп тә чыга. Минем уйлавымча. Андый күренешләр бөтен Москва эстрадасында аларга тиклем, Мәскәүгә тиклем европейский, американский стилович андый полослар булып үтте ул. Мәскәүдә дә шундый полоса бар. Кемдер әйтә торган. Сейчас пол Москвы пишет, пол Москвы, а вторая половина поет, что они пишут. Шунда да күренеш. Үтте бит ул барыбер коелып, все развалилось, дескать. Чистое искусство, иҗат, шуны иҗат барыбер бит инде үзенә юл таба, үсеп чыга. Җырлар эләгергә мөмкин, төрле җыр чыга. Булдымы? Күп булдымы? Аз булдымы? Бик зур өметләр баглап язган җырларың кимдер исем шәрифсез җырчыга бирелеп әрәм булып куйганнары, юкка чыкканнары, җаның көйрәләнгән чаклар булдымы? Яшь чакта булгалады андый хәлләр. Шуннан мин дә аңладым, әйтәм, барыбер һәрбер җырның үз язмышы бар. Ул язмышны берничек тә үзгәртеп булмый икән. Менә ничәмә еллар үзең беләсеңдер. Яткан җырлар үзенең хуҗасын таба. Уйламаган җирдән абсолютно. Ефәк йөрәгем, ефәк генә. Ефәк миңа бияү ясап назланды. Бер шатланды, бер көйгәнем үтәгән. Сиңа бүләк иткән назларым. Яшьләр арасындагы үзгәрешләргә, сәхнә торышына, сәхнәдә ни генә кыланылмый дигәнгә, нәрсә килешә синең өчен, синең Урал күзлегеннән нәрсә килешми бүгенге көнне сәхнәдә яшәргә, сәхнәдә җырларга, сәхнәдә үзеңне тотарга, синең күзлектән ни килешә, ни килешми? Бүгенге безнең җырларны, көйләрне, моң дигән нәрсә бит инде барыбер бүтән халыкта юк. Күп кеше безнең бөтен тамашачы белә, без дә беләбез. Моң дигән сүз ул не переводится да, ул бүтән халыкта юк та ул. Юк та улай. Миңа бик ошап бетмәй, или бөтенләй Төркиягә китеп баралар иҗат юлы буенча, или бөтенләй Мәскәүгә, или Европага, бөтенләй Индиягә. Әйтәм, шок кына үзебезнекен алырга кирәк. Минем яшьрәк чакта бик шулхатлы барометр кебек определение бар. Менә Урал абый җыр язып бирегез әле, кайбер яшьләр килә дә. Менә мин ни ди? Буларга тыңлатып карадым ди, башкаргач буларга тыңлатып карадым ди. Әйтәм, иң беренче әниятеңә тыңлаттыңмы? Әйе тыңлаттым ди. Аларга ошадымы? Аларга бик ошады ди. Әйтәм, амна бүтән җырлар үзе башкара бик эстрадный теге яшьләрчә. Алар менә аларның әти ошамый дип әйтмәде ди, аңна бетмибез дип. Аңна бетмиләр ди чаккына ди. Әйтәм, значит, надо иң беренче аларга ошасын. Һәм менә бу шулай да соравыма килешмәгән, килешкән яклар синең өчен теге рус телендә әйтсәк гран дип әйтәбез инде. Бармы ниндидер киртәләр кую сәхнә? Әллә инде сәхнә синең өчен теләсә нишләсеннәр халыкка ошый бит дигән әйберме? Әллә җаныңны кидергән әйберләр бармы? Җанны кидергән әйберләр бар. Менә барыбер безнең менталитет икенче халыкка караганда икенче. Мин теге музыкага да катнашы бар. Менә элегрәк безнең халыкта бит инде газет чыгарып карады, желтый пресса дигән. Безнең халыкка ул ярамый, безгә килешми. Музыкада да, иҗат юлында да барыбер шок кына желтый музыка, желтый пресса китә башласа, теге сәхнәдәге отпускать иткән шуткалар кебек. Шок кына пошлый, музыка пошлый булмасын, шуткалар пошлый булмасын дип. Мин шул яклы, мин кешегә не навязываю, мин шулай уйлыйм, әйтәм. Барыбер кеше концертка бара, сәхнәдә матурлык күрергә, Культура. әкият күрергә. Күрсәт аңа әкият, матурлык күрсәтә, мөгъҗиза, сказку, волшебство. Ул канатланып кайтып китсен, и сам кайткач к этому стремился, дөресен әйткәндә. Урал, кызыграк сораулар. Теге
рус телендә әйтсәк, загружать итәсем килми сине дә, халыкны да. Загружай, Җыр да. кайсы Отдохнуть вакытта, җыр кайсы вакытта туа синең. Заказга, кемдер әйтә заказга ана яза алмыйм ди, һаман күп иҗат итә. Кем син инде мин беләм заказга да рәхәтләнеп язасың. Кайсы вакытта, төнме, таңмы, иртәме, көндезме? Элек көтеп йөри торганым яшьрәк чакта, кайчан муза посетит, менә җыр килә, шуны тиз генә утырып яза башлыйсың. Штан минем олыгая бара теге инде высказывание искә төште Мустафа Сафич, Мустай Карим. Әйтте: "А я просто в 9 утра захожу в кабинет и до 6 сажусь и работаю, и сейчас сюда двух у меня обед". Шулайрак инде мин не цитирую дөрес әйткәндә. Там говорю, вот профессионал, оказывается, самодеятельность, ул музыка тупергән чак, это самодеятельность оказывается. Укып чыккан булсаң да, укымаган булсаң да барыбер син самодеятельность чагың булачак. Потому что җиде педагог сине композитор не сделает, Алла Тәгалә бирмәгән булса да барыбер самодеятельность полосасы була. Шуннан инде менә без син әйтәсең бит, под заказ утырабыз да язабыз. Под заказ садишься, работаешь, беренче 5 минут неохота, шуннан 10 минуттан заводишься, ярты сааттан уже чыга алмыйсың. Это и называется профессионализм, минем уйлавымча. Афарин һәм җыр матур итеп туып, яңгырап китә. Яңгырап киткән иде иш бала. Балалар сездәге сәләтне кабатлыймы, берәрсе Азали сырыймы әле, кемнәр Уралга шаган безнең, кайсы Азалига шаган, сәләт белән дә Барсы да Уралга шага. Без күрдек инде, без беләбез. Тегендә дә кызыксыналар. Кичкенәсе генә аклыгы миңа Карап ошаган. торалар, миңа ошаган да бит. Барыбер компьютер чыгаручылар җиңдә, компьютерда торалар пока. Ну, җырлаучылар иҗатка гашык. Менә изеп кенә нәрсәдер бар дигән әлегә күренмәйме? Әмма ки соңрак Кызыбыз җырлый. Кызыбыз җырлый бик дөрес, нотага точно попадает дип җырлый. Фортепиано Андай да уйный. 2нче класстагы, 1нче класстагы балалар арасында бик сирәк ул, чтобы алар бит җырлый барыбер влево-вправо, а бу ноталарны җиренә җиткереп попадает. Ну, кызыксынмый инде. Просто бәхетле сабыйлар булсыннар, кем һөнәрләре буенча үзең әйтмеши, Аллаһ Тәгалә юлларын ачып, хыялларын тормышка ашырлык булсын. Җырлар төшкә кирип уянып язган бармы? Берәр җыр язылмадымы шулай? Ой, минем шунда бер грех бар. Төшкә керә, уянып, җырлап йөргән. Вот бәйтәм, вот бу бит шундый ки матур, Алла Тәгалә. Мин бит гомердә әйткәне булмады, мин яздым дип. Бәйтәм, мин паром чыккан, Алла Тәгалә бирә, мин кешегә җиткерәм инде паром белән икенче ярга. Бәйтәм, кто я такой, бәйтәм, чтоб самонадеянно әйтергә менә мин яздым әле, шундый матур ки, бәйтәм, как син можешь написать? И төшкә керә, бәйтәм, эх, язып алырга әйтәм, язып алырга. Ярым әйтәм, иртән язармын әле. Ялкауланып йоклап китәсең, иртән хәтер искә төшер булмый инде, әйтәм, вот Грех дип ята, ну, не помню. Менә шулай А була бит мин шул. беләм, что күп композиторлар төштә язган, әле булса теге яшьләр битендә көйләре аларның. Әйе. Бая мин сорау биргән идем бит инде, бу кеше белән яшәү рәхәтме, кыенмы дип, тиз кыздырып буламы Уралны, Азали? Ул бит инде весы, аны былай тотмасаң, былай китсә, все нык. Үгез Тиз. бит. Тиз кыза. Үгез дә весы да. Мин бит инде үгез буларак. Шуңа кыздырырга тырышмыйбыз. Сүз бирмәскә тырышып, мөгезне бирергә тырышып киләсең. Ну, представь себе, менә күз алдыңда үгез ята бит инде, спокойно, мышнап ята ул. А бу бит инде по гороскопу ишә маймыл. Былай сикерә, бер колактан икенче колакка, танауга кереп бара. Тагын бер маймыл утыра монда. Шан так достает, видим, күзләр бит инде. Мультик так кровью наливается, мышны как я начинаю пламенем дышать. Ул Бу үзенә маймыл сикереп йөрергә мөмкин бу. Тик кенә урын таба алмый үзенә. Шан тирешеп алган чакларда бар. Кем тынычландыра? Кайсыгыз тынычланып китә иң беренче менә ничектер бер-берегезне. Тынычландыра безне расстояние инде. Мин тынычландырам. Әйе, дөрес әйткәндә, менә мин 2 көн сөйләшмәшә йөргән магы. А мин инде уйлыйм, ул җыр яза дип, шуны уйлап йөри дип, ул минең белән 5 минуттан сөйләшмәй икән. чәй эчәм студиядан, 5 минуттан уже сөйләшеп китәм, матурым, моны нишләйбез, моны нишләй, кая барабыз дип уже. Ул булмаса без эчәркән сөйләшмәшә йөрик. Ну, рәхмәт инде, менә мин. Әлдә мин бар. Әлдә син бар, мин әйтәм, яна син дип шутка әйткән булам, на самом деле это правда, мен әйтәм, синең карга кеше булдым, спокойно мен әйтәм, все благодаря тебе, мен әйтәм. Дуслар күпме Урал синдә? Юк, на, кулда
бармакларда сыярлык. Шулай гына дуслар. Дуслар күп булырга тиеш түгел дип уйлыйм, күп түгел дә, но барыбер ике күбрәк әйтәм, яхшы кешеләр юлында бик күп очрый, Алла Тәгалә биреп тора, кешеләр бит инде күбесе яхшы. Ана 1000 кешенең яхшысы булса, бер-икесе генә бит инде начары күренеп тора, алар теге ложка дегтя дигән кебек. Аларга внимание обращать не нужно, тресне әйткәндә. В основном Үкшәгә басып киләләр дә дәртләнеп йөгерәсең алга. кешеләр Басып килүчеләр булганда дибез. әйе, кешеләр ягыннан бик везет миңа, тресне әйткәндә. Дуслар дигәндә, менә әйтәсем килә, безнең өй ишекләребез һәрвакыт ачык, бездә Дуслардан üzülмәй инде. кунаклар, ну шул Табыныбыз. пар дусларыбыз, табыныбыз һәрвакыт Урал Ушакта чыгып пешерәм, йортта. плов пешерә. Бүтән тәмлеисләр безнең. Дуслар утыра, өстәлләребез зур безнең. Бер дусларыбыз Үзбәкстаннан кайткан иде. Какой стол такой, хозяина душа дип. Миңа инде шул хәтле Кухняда безнең 4 метрлы өстәл тора. Шунда һәрвакыт üzülмәйбез инде. Менә 3нче көн генә Коръән ашында булдык һәм анда мулла әйтте, кунак килгән өйдә бәрәкәт арта дип. Димәк, кунаклар сый өстәле бигрәк тә яратып син пешергән ризык. Кайсысын ярата Урал? Мин пешергән Син әзерләгән ризыкны. Кара әле шулай карый. Җомырка гына түгелдер бит инде тәбәсе. Азали пешергән инде ризыкны. Диетада кашада утырабыз. Юк, инде алда тәмле пешерә. Бик тәмле пешерә. Нәрсә пешерсә дә миңа ошый. Барысы да тәмле. Барсында ошый бит ул. Бер-берегезгә кеше ишетмәгәндә генә сорыйм. Бер-берегезгә нык итеп, якын итеп эндәшкәндә нәрсә дип эндәшәсез һәм нинди җылы сүзләр белән мөрәҗәгать итәсез һәм ул еш буламы, әллә бик сирәкме ул? Безнең бер генә сүз. Üzülмәй дә ул, телефонда да язылган, дуслар да аптырый. Булар ызгышканда да, сөешкәндә дә, сугышканда да бер-берсе матурым дип кенә эндәшләр дип. Бездә бер сүз матурым. Бер-берегезне тәнкыйтьлисез, менә син шулай түгел, син булай түгел, нишә алай түгел, юкмы? Була бите, биш була инде. Минем постоянно üzülмәй ул ни. Мин үземә дә ошап бетмәй ул теге. Үзем бер үзем калгач, үзем Тәнкыйтьлисең. Әйе. Тәнкыйтьне күтәрәсең үзең. Ну, күтәрергә тырышам инде, иҗат кешесе битен барыбер тәнкыйтьне не выносит. Мактауны яратамы Урал? Мактаган. Ярата. Но мин күрсәтмәм инде яратканны теге, булай әйткән була мине теге. Ну, рәхәт. Важно, как будто, ладно, мне это не надо дигән кебек. Шуннан иҗат кешесе белән яшәү бик кыен, мин соң әйтә алам, уверен. Өйрәндек инде 17 ел буена. Тормышта ял итмей мөмкин түгел. Ялны ничек үзегезгә куясыз? Кайда ял итәргә яратасыз? Балалар белән бигрәк тә. Мин инде пассивный отдых нык яратам. Өйдә, диванда, йортта, казан, учакка ут язып. Эшләшәме иде? Әйе. Безнең өйдә эшләгән күп түгел бит инде без. Биш кайтуыма биш эшләп куя инде. Балалар каралган, ашаткан, йоклаткан, кечкенәсен мин төнья кайтам бит инде Сез бит әле икегез ике якта балаларны итешеп тә йөреп Әйе. эләктереп булмый менә сезне икегезне бергә тәңгәл китерергә дә. Ашарга пешергән, посудасын ю әлдә посуда моешь. Безнең йортта бик иратка эш әзел. Йортыбызда бит инде бер нәрсә утырмыйбыз без. Шундый бер матур тукталыш ясап үтәсе килә. Искиткеч җавапларга рәхмәт әйтеп, икегезгә дә бер үк төрле сорау, якын киләчәккә Рашитовлар гаиләсенә, иҗатына алдагы нинди максатлар куелган, нинди хыялларга омтылып яшәү бар икән? Ничектер куелмаган. Ничек бара шулай бара дип дөресәйтә яшибез. Шун күңелдә әйткәндә инде. Аллага шөкер дип. Аблай максат инде ничек шулай бузылмасын, üzülмәсен, узакка җитсен, узак барсын дип шундый гына теләкләр бар безнең, әйе. Шулай барсын Ходаем дип. Артыгы да кирәкми, кәме дә кирәкми дип булмасын. И дусларыбызга, тамашачыларыбызга барсы да безнең кебек шулай явап торсын дип теләкләр бар. Мин инде бу сорауны 5 ел элек бирсәгез, әйтер идем, тагыла бер бәбәй кайтасым килә дип әйтер идем. Инде хәзер 3 бәбәйбез бар, Аллага шөкер. Хәзер мин киләчәктә үземнең иҗатым белән шөгыльләнәсем килә. Шәхси концертымны ясап, Алла бирсә. Сольный. Сольный әйебна көзгелеккә планлаштырып куйдык инде. Шундай хыялы бар инде. Көне-төне шуны уйлый инде. Алла бирсә. Бик хуп.
бик хуп. Эш башладык. Чөнки созрела дип әйтәсем килә. Миңа инде мин Уралга кияүгә чыккач та Хания апа Фархи утыртты да мине, син башта балалар тап. Ничә бала сиңа кирәк, барсын да тап. Шуннан соң инде 40-ка еткәндә генә сәхнәгә чыгырсың. Тамашачы безне шундый ярата, ди шундый алмый дип менталитеты. Тормыш күргән, бала тапкан, шундый хатыннарны ярата ди. Хания үзе әйтте. Зрелый, взрослый певицей выйдешь дип әйтте. Шуңа моны хәзер мин аңа шул хәтле рәхмәтлемен. Шулай булсын. Мына килеп җиттек шушы моментка. Бүгенге очрашудан шул кадәрлек канәгать булып каламын дип әйтә алам. Икегезгә дә килгән өчен тапшыруга рәхмәт әйтеп. Гәрәй Рәхим сүзләре белән тамамлыйсы килә, күзгә күз карашып тапшыруын. Ул булай дип язган: "Һич кимемәс минем күңелемдә мәхәббәткә булган мәхәббәт. Мәхәббәт ул бер-береңә сөю генә түгел, мәхәббәт ул тормышка мәхәббәт. Кешелеккә мәхәббәт, җырларга урал мәхәббәт, иҗатка мәхәббәт. Һәм әлбәттә бер-берегезгә әлбәттә мәхәббәт. Булар барысы да бүген шушы тапшыруда сезнең ярдәмдә аз сызыкланды. Инде ул сүзләрне яңадан тасвирласам, мин кабатлап истәп куяр идем, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Мин гашыйкмын, гашыйк җаннарга. Сездәй матур ярларга, сездәй гүзәл парларга. Күбрәк булсын иде. Безнең араларыбызда шундый гүзәллек тә, матурлык та. Күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын тыңладыгыз. Алдагы күрешүләргә кадәр.